Республикада 7-ші Нәурүз театраль білім беру фестиваль форумы үз ішін башлап жіберді. Толырақ алдағы язмада. Форумда катнашучылар үшін онлайн форматта театр педагогикасы, актерлык усталыгы, Курчак театры сәнгате, менеджмент, пиар-технологиялар, сценография, театраль танкыйт, әдәби һәм сәхнәгә кую бүлекләре эшчәнлеге буенча лабораториялар, лекциялар һәм семинарлар уза. Мен әйтер идем, ул профессионаллар өчен. Бу инде монда ниндидер гомумән актерлык усталыгына 4 ел укыйлар, сценограф булырга 4 ел укыйлар, 5 ел укыйлар. Бүтән профессияларга, һөнәрләргә, режиссерлыкка кадаган. Әлеге форумнар алар кыска вакытта бер атна эчендә ниндидер яңалыклар, ниндидер яңа инструментлар артистлар өчен. Форумның төп бурычлары театраль белем бирү хәрәкәтендә катнашучылар даирәсен киңәйтү, театр эшлекләрен заманча театр технологияләренә өйрәтү, төрле халыклар арасында иҗади хезмәттәшлекне булдыру. Во-первых, мы здесь первый раз принимаем участие в этом форуме, и для нас это было вообще, в принципе, открытие, потому что мы находимся недалеко, из Нижнего Новгорода приехали. Без әлеге форумда беренче тапкыр катнашабыз. Дөресен әйткәндә, шок каттык. Чөнки без Казан янында гына яшибез. Без Түбән Новгородтан килдек. Бәйгене бик яхшы оештырдылар. Монда автобусларда, яшәү урыны да, беренче көндә безне укыталар да, һәм инде яңа тәҗрибә алырга булышалар. Дөресен әйткәндә, мин бу форумга хезмәттәшләрем белән аралашып яңа тәҗрибә алыр өчен килдем. Форумның педагоглары Россиянең һәм бәйсез дәүләтләр берлеге илләренең театр сәнгате һәм менеджмент буенча танылган белгечләре. Форум кысаларында шулай ук Милли театрлар ассоциациясенең белем бирү программасы да үтә. И студентам хотел бы рассказать на этом форуме про современные технологии, которые мы используем. Беренчедән укучыларга әсәрләрне ничек заманча сәхнәләштерергә, ничек дөрес итеп декорны ясарга өйрәтергә килдем. Әлбәттә, дәресләрдә мин материалларны күрсәтәм, ничек һәм кайда аларны кулланырга кирәк. Мәсәлән, хәзер без 3D принтер кулланабыз. Алай эш тизрәк тә, җайлырак та бара. Бәйгегә 258 катнашчы теркәлгән, аларның арасында 67 онлайн форматта. Быел менеджмент һәм пиар технологияләр юнәлеше иң популяр. Ул үзенә 70-кә якын катнашучыны җыйды. Я руковожу театром уже 20 лет, но в программе этого форума мы участвуем. Мин 20 елга якын театр директоры. Тик әлеге форумда без беренче тапкыр катнашабыз. Форумның программасы бик кызык, һәм мин менеджментны сайладым. Минемчә, форум беткәч, мин профессиональ яктан үсәрмен һәм театр тормышында да актив катнашырмын дип уйлыйм. Дәресләр шәһәрнең 7 мәйданчыгында, Марсель Сәлимҗанов исемдәге актерлар йортында, Әкият Курчак театрында, Кәриев театрында, Казан федераль университетында һәм Камал театрында уза. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.